Язмыш. Бу шигырьгә эпиграф итеп мин Мөдәррис Әгъләмнең Кан тамырын кистем дигән юлларын алдым. Шигырьләр сыктым мин, кып-кызыл кан икән. Шигырь ул кояшның күзеннән өзелгән илаһи нур икән. Үзендә галәмнең бар төсе, бар гаме, ямьнәре бар икән. Шигырьләр сыктым мин, кып-кызыл кан икән. Шагыйрьнең күңеле елгага үрелеп сер җыйган тал икән. Кәүсәләр янса да, тирәннән тибеш бар, тамырлар сау икән. Шигырьләр сыктым мин, кып-кызыл кан икән. Ирексез илеңдә хөр, имеш. Шагыйрьнең язганы фал икән. Килү бар, китү бар, гомерне хак сүзгә сал да син шигырьдә халыкның җанында кал икән.